Пәрдә, алкышлар, тамаша залында ут яна. Әле генә бирелеп спектакль караган тамашачылар залдан чыгу белән сәхнәдә барган укыйгаларны оныталар. Театрда гел шулай. Бүген бер төрле язмышлар, иртәгә икенче төрле язмышлар, тик реаль тормышта гына алай түгел. Реаль тормыштагы сценарийлар үзгәртеп булмый. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген бездә шәрәфле кунак. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының әйдәп баручы артистларының берсе. Татарстанның халык, Россиянең ат казанган, республикабызның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты һәм саны китсәң бихисап бер тапшыру җитмәс Дания ханым Нурлинны кунакта. Исәнмесез. Без сезне бик күптәннән көттек инде. Мин менә әйтеп тә үтәсем килә. Дания ханым белән безнең тапшыру моннан бер 2 ел элек булырга тиеш иде. Ләкин юлларыбыз аймылыш булып, һаман очраша алмадык. Насип булгач, Аллага шөкер, насип булды. Насип булды. Менә бүген сезнең белән әңгәмә корабыз иншалла. Дания Нуруллина, ул чыннан да татар театрының легендасы дип мин рәхәтләнеп авыз тутырып әйтә алам. Әле тапшыру алдыннан сөйләштек. Бик зурлыйсыз инде. 55 ел. 55 ел дидегез. 55 ел театрда эшләгән син, әлбәттә легенда димичәмме, кем дип әйтәсең? 55 ел. Хәтерлисезме, иң беренче менә Камал театрының ишеген ачып кергән көнегезне? Хәтерлим. Ул әле алдарак та булды, 55 елга кадәр. Мин әле 2нче курста гына укып йөридем ул вакытта. Студент вакытта. Студентка, ул елны театрның баш режиссеры Ширяздан Сырымсаков иде. Мине башкорт драматургы Мостай Каримның Ай тотылган төндә спектаклендә роль бирде. Менә шул роль белән мин иң башта күрендем тамашачыга һәм театрның артистларына, коллективына. Валай 55 кенә түгел инде бу. Артыгы белән. Шулай инде. Ярты гасырдан артык гомер узган. Менә татар театр дөньясына, сәнгать дөньясына менә Дания Нурлинаны кайсы төбәк үстереп бирде икән? Сез кайсы яклардан? Минем әти-әниләр Куйбышев районыннан, Әҗмәр авылыннан, хәзерге Спас районы инде. Тумышлары белән шунда үскәннәр, шунда яшәгәннәр, шунда танышканнар һәм гаилә корганнар. Сугышка кадәр алар бөтен казлары белән, тавыклары белән дисәң, бөтен бала-чагалары белән, әле мин уйда да юк, ул вакытта Казанга күчкәннәр. Әйе. Казанда Кабан кырыенда йорт салып алганнар. Менә шунда, шул йортта минем балачагым. Сез Казан кызы? Казан кызы мин, әйе. Менә 46нчы елны мин туганмын. Апаның сөйләве буенча, әти-әнинең мин 8нче баласы. Казанга күчкәч башта баракта торганнар, аннан соң гына йорт сатып алганнар инде. Менә шулай апа сөйләде. Менә мин үземнең балачагымнан сөйлисем килә. Күпме менә мин хәтерлим. Кабан кырые. Хәтерлисезме Кабан кырые? Нинди матур Кабан. Элек аның кырыйлары сап-сары кым була иде. Ә ул балачагалар безнең урамда гаҗәеп бик күп иде инде. Шул кадәр күңелле үтте минем балачагым Зәмирә. Менә бәхетле балачак иде ул минем, чынлап та. Безнең әти-әни балаларны яраталар иде. Менә бер балага да авыр сүз әйтмиләр иде. Безнең ишегалларыбыз киң, зур, кәҗәбез бар, кәҗәбәтиләре, тавыклар сарайда. Менә шундый гөрләп яшәдек без, нәкъ авылча. Калинин бистәсе иде ул. Безнең өйдә проигрыватель бар иде. Шунда пластинкалар уйнатып, бөтен балалар җыела иде инде. Капка кырыена. Менә ни өчен пластинкалар уйната идем, бигрәк ярата идем мин. Ә ул бию каян килде? Әти-әниләр бик бай иде туганнарга. Әни ягыннан да күп иде туганнар, әти ягыннан да. Алар бик яш шушы туганнарны чакыралар иде безнең өйгә, төп йортка. Ул җыр, бию дисеңме, көлеш, сөйләшәләр, матур биеләр, җырлыйлар, гөрләшеп.
аралашалар иде. Аннан соң әти турында сөйлесем килә. Әти ишек алдында безнең сараебыз зур иде. Шунда өчәр дагана ясап куя иде. Бала чагалар инде чираттыралар иде дагана аттынырга. Күңелле бит инде ул. Таганда инде 54-нче еллар инде, 53-нче еллар инде ул вакыт. Менә гаҗәеп инде менә. Кыш җитсә, бездә зур чана бар иде, тимер чана. Олырак егетләр сырыйлар иде инде. Олырак дип инде шул 14-13 яшьлекләр булгандыр инде. Нургая забый, шанагызны бирегез әле, шуйга әле, алыгыз дип, бер көтү балачага шуңа өелеп, таудан төшә идек инде. Мин дә алар белән уйный идем. Җәй көне менә шулай дагана атына идек инде. Инде кабан кырый булгач, билегеле судан чыкмый идек. Суда инде кыйна идек. Җәй буе кыйна идек инде. Элек җәй ничектер узын тоела иде. Җылы иде, майлар бик җылы иде, май айлары. Менә әни бик аш-суга оста иде. Инде безнең өйдә зур пич тора иде уртада. Өйнең алды ягы бар иде, һәм арты ягы бар иде, кичкенә йорт. Алар бер-берсенә стеналы иде инде ул. Аның үзләренең ишекләре бар иде. Менә шул пиштә әни инде кыймак дисеңме, бәлешләр, пируклар инде төрле инде, менә кыймаклар, кыстыбыйлар пешерә иде инде. Гаҗәп, менә мин шундый ничектер менә рәхәттә үстем. Алар үзләре дә бик укымышлылар иде, намаз укыйлар иде икесе дә, әти, әни. Мине җомга җитсә, әни дагалар яздырып утыра иде миңа. Тәрбия шундый булган инде. Менә әллә нинди тәрбия дә түгел. Менә җиңел генә, ничектер җайлап кына. Мәҗбүрләү юк. Юк, җайлап кына. Шулай итеп бик ягымлы кешеләр иде инде. Әнинең исеме Биби Камал, әти Нургаяз исемле. Анар Зәмирә бер абый турында сөйлим әле мин. Минем алдымда 15 яшьлек абый булган. Бер туган абыйгыз. Бер туган абый. Мин аны бик яхшы хәтерлим. Зөфәр абый. Әтиәнинең иң яраткан улы булгандыр ул. Ни өчен мин хәзер менә йөрәгемә тиде. Күңелгә тия. Ул абый малайлар урамда футбол уйнарга яраталар иде. Абыйга әти кәҗәне биреп җибәрә иде. Бар кәҗәне караптыр дип. Абый мине чакыра. Син ди кәҗәне карап утыр ди. Без ди футбол уйныйбыз ди. Чыгып киткәч иде идән. Аның өчен миңа мороженое алып кайта иде ул. Менә ул абый 15 яшендә бик фаҗигале вафат була. Нәрсә булды? Ртый заводын беләсез инде? Ртый заводын ишетеп. Ул завод кырыенда шулай ук ширемлек зур иде. Менә шул кадәр матур ширемлек, аның кырыенда Кабан күленең бер кырые су агып тора. Шунда футбол уйнаганнар малайлар. Заводның кыйма юк элек, заграждение гына, менә ниндидер тимер чыбыктан заграждение гына эшләнгән. Туплары уйный, шул территорияга теге заводның заграждениесына кирип китә. Кырылма. Хәзер малайлар аптырап торалар. Абый безнең бик батыр иде. Нидер менә анарда йөрәге шундый менә батыр йөрәк иде. Абый шул заграждение астына кирип, тупны алырга керә инде. Еракта түгел, шунда охранникның будкасы, урысча әйтәм инде. Абыйга туп-туры ата. Абыйга туп-туры ата. Абый егыла. Балачага. Тәгәрәгән ди абый. Жылый тәгәрәгән. Андан соң малайлар инде чабып әтиәнигә әйткәннәр. Абыйны алып киткәннәр инде скорый помощь белән.
Больницада вафат була абый минем. Котушкыш. Әлі де қатырлым. Атта абыйны салғаннар. Әни белән абыйның аяк өшендә утырдык. Әти баш өшендә. Шулай итеп абыйны без зиратка озатканымны хәтерлим. Менә шул абый янына хәзер апаны җирләдек. Менә минем балачак, менә кичкенә вакытларым шулай узды. Әни шул хәзрәттән авырый башлады. Менә шулай иттереп мин укый башладым мәктәптә. 1нче сыйныф, 2нче сыйныфта, 3нче, 4нче һәм 5нче һәм 6нчы сыйныфны укып бетергәннән соң әни бик нык авырды. Бик каты яман шиш булды ашказанында. Операциядан соң 3 ай торды. Миңа 13 яшь кенә тулды. Үсмер чак. Әни мин мәктәптә идем, 7нче сыйныфны укый гына башлаган идем. Хәтеремдә сентябрь ае иде бу. Миңа килеп әйттеләр мәктәпкә, әниең үлер алдыннан сине менә чакырдылар, туганнарың, тизрәк әниең үлергә җыенган дип, мин шаба-шаба кайттым, әни мине генә көткән. Әни янына килдем. Әни күземә карап тора. Яше ага. Менә шуны хәтерлим. Әни мин әнигә карап торам шулай. Әни миңа карап тора, каласың дигән кебек. Bütün апалар, абыйлар җыелганнар. Шулай әни иңа карый-карый күзен йомды. Менә шуннан соң Зәмирә минем икенче тормыш башланды. Әнисез. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Безнең бүген кунагыбыз күренекле актриса Дания ханым Нуруллина. Хәтта фикеремне җыя алмыйм. Әле булган әңгәмә барышында менә шул хәтле матур, шул хәтле рәхәт итеп сөйли башладыгыз балачагызны. Һәм шунда да коркыныч кинодагы кебек. Әнигез. Менә шушы балачагым кинәт кенә үзгәрде дә куйды. Бөтенләй онытылды дигән кебек. Менә шундый рәхәт вакытларым бер мизгелдә югалды. Әни юк. Олы абыйлар Мирный бистәсендә йорт салдылар. Әти 1 елдан соң өйләнде, кичкенә якка чыкты. Абыйлар киттеләр үзләренең яңа йортына. Без өйләнмәгән абый белән төп йортта калдык. Мин 8нче сыйныфта укыйм. Ул 7нче сыйныфта инде бигрәкләрдә авыр булды инде. Җыламаган көнем булмады. Тавыклар сараена керем дә җылыйм, әнине сагынып. Ятучы юк. Ниндидер ялгызлык калды менә. Ярый менә 5нче сыйныфтан алып, мин бию түгәрәгенә йөргән идем. Әз генә шул мине юаткандыр. Мәктәптә дә бию түгәрәге бар иде, анда да йөрдем бик нык. Шулай иттереп, минем икенче дөнья башланды. Икенче язмыш. Абый өйләнде, икәү калдык бит инде. Тормыш иптәше
бик әйбәт кеше туры килде. Аллага шөкер, әле дә исән ул, ләкин абый гына юк. Бик матур яшәдек. Шул кадәр ул мине хөрмәт итүгенә түгел, менә әни кебек булды инде ул. Мин урыс мәктәбендә укыдым бит, Зәмирә. 114-нче мәктәп, ул теплоконтроль янында. Бер көнне кызлар миңа әйтәләр: "Дания, ты же урысча әйтәләр инде, артистка хочешь?" Мин нишләп алай әйткәннәрдер, әллә бию белән шөгыльләнгәнгә күрә инде. Бик матур бию идем мин, мәктәптә дә смотрларда катнаша идем. Бию белән дә, акробатика белән дә бик пластичный идем мин. Менә шулай табигатьтән килгәндер инде ансын. Кем өйрәтсен инде шул физкультурада, мәктәптә укыганда инде барсын өйрәнгәнмендер. Ниди иглан күргәннәр алар, театр училищесына. Игланны күргәннәр. Менә ди объявление бар ди, давай ди, тырыш ди кирергә ди. Мин инде нәрсә, башта бардым белешергә. 14-15 яшь балачага бит инде. Бардым, татарча шигырь сөйләргә кирәк икән. Мәсәл, бик кызык булды инде минем бу юлга басуым. Хатирә бик катлаулы да булды. Хәзер килдем, сынау башланды. Ул Кремльдә булды. Элек күчмә театр иде бит анда. Хәзер Кәрим Тинчурин театры. Шунда булды имтиханнар. Шулай иттереп мине чакырдылар инде. Чиратлашып бит инде чакыралар. Кемнәр утырганын мин бөтенләй белмим, ул вакытта театрны да әле белмим, артистларны да күрмәгән. Хәзер шуна нәрсә сөйләгәнмендер инде, портфелемне хәтерлим, яныма куеп тордым да, басып теге шулай иттереп сөйләгәнмендер инде, нәрсә. Шулай иттереп чыгып киткәнмен. Инде чыгып киттем дә, хәзер шактый вакыт үтте. Бер ханым чыкты. Мин сезгә ди, кемнәр үткәнен сөйлим ди, әйтәм ди. Шулай список буенча инде кагаздан карый-карый әйтте. Фамилияларында минем фамилиям чыкмады. Хәзер тотындым җыларга. Бөтенесе киттеләр инде, кем үткән, алар шатланып киттеләр, үтмәгәннәре болай гына киткәннәре инде боегып. Мин портфелемне тотып, укырып җылый башладым. Ой. Бер кеше калмады, ишек төбендә торам, шулай җылап. Бер заманы ишектән озын гына абый чыкты. Абый, нишләп мине алмадыгыз? Мин артист буласым килә, дип җылап торам. Шулай бик яхшы хәтер. Башына сыйпаганын хәтерлим. Менә үсеп киләле ди, киләсе елга алырбыз ди. Нигә? Мин инде кайтып киттем, инде 9-нчы сыйныфка кирдем. Ләкин каян башыма килгәндер, шул группада укыган бер кыз белән таныштым мин. Гүзәл исемле, бик матур кыз, шундый зур зәңгәр күзле, әйтәм, нинди матур кызлар укыйлар монда. Хәзер шуннан соң Гүзәл әйтәм, әйдәлем, мине өйрәт инде шигырь укырга да, ничек анда басып торырга, ничек менә әгәр киләсе елга шулай тәкъдим итсәләр, тагын группа җыйсалар. Чынлап та минем бәхеткә җәй көне тагын игълан булды театр училищесына. Беренче курска Ширазан Сырымсаков алынган. Бу курска инде Прозат Исәнбәт алган икән. Үзенә. Ярый, 9-нчы сыйныфны укып бетердем. Хәзер шуннан соң чынлап та игълан булды театр училищесына. Инде мин әзерлек белән барам бит инде. Хәзер Гүзәл миннән сорый. Син җырлый беләсеңме ди? Юк, мин бөтенләй җырлый белмим, әйтәм. Миндә җыр тавышы юк. Син ди бер җыр өйрәнди, анда ди җыр сырыйлар ди. Җырлаганны ди. Хәзер мәйтәм, ни эшләргә инде? Ул елны сәхрәләрдә ялгыз йөргән чакта чәчләремне җилләр тарата дигән җыр чыккан иде. Иң популярный җыр ул. Мин шуны өйрәндем.
Ул бит әле сузып җырлый торган. Озын көйле. Озын көй. Хәзер инде бик серьезный көй булгач, инде мин шатланганмындыр, инде әйтәм, карарлар, җырны сырасалар дип инде. Хәзер минем фамилиям чыкты инде. Кирдем, утыралар. Бер ханым утыра, ул Асия Хайруллина булган икән, соңыннан гына белдем. Ширияздан Сырымсаков, Логына абый, ансында әле соңыннан гына белдем кем икәннәрен инде. Шулай иттереп үсеп килде дип бит инде теге озын абый. Чәчләремне кистем, озын иде минем чәчем. Шулай иттереп җәй көне матур күлмәкләр киеп инде. Өйрәнгәнмен бит инде хәзер мине гүзәл өйрәтте. Әзерлекле. Беләм инде хәзер инде артистка. Шуннан соң Ширазан абый сорый миннән, әйдә, менә мәсәл бер өйрәндем, сөйлим, шигырь дә сөйләдем. Җырлый беләсеңме? Беләм. Ха башладым. Сузып киттем сахраларда я. О, хәзер көлке, нинди тавыш чыккандыр Җәмилә. Мин ничек алар тыңлап утырганнардыр түзеп. Бер куплетны җырлаганнан соң аңлаганнар инде җырлый белмәгәнемне. Ширазан абый әйтә, акылым туктап торсаң да була инде ди. Теге кыз әйтте бит, туктама. Икенче куплетны башладым. Икенче куплетны сузып. Хәзер акылым тукта зинһар шын ди Ширазан абый. Икенче куплет бетте, өченче куплетны башладым. Хәзер булар көлешә башладылар. Ширазан абыйны хәтерлим, ак зур яулыкны чыгарды да битенә каплап, акылым, бүген туктыйсыңмы син, юкмы ди. Озын җыр бит әле. Хәзер өченче куплетны карый аңа. Ул абыйга карый җырлап бетердем. Бетте абый дидем мин. Хәзер чыгып торсам да була иде ди. Күзалларыма килде. Менә шундан соң хәзер яңадан инде менә бөтен булачак студентлар дип әйтим инде, үтте инде барыбыз да сөйләп, җырлап бетердек инде. Хәзер яңадан безне кемнәр үткәнен әйтәләр. Минем фамилиям чыкты. Мен әйтәм, алдылар мине. Менә шулай итеп мәктәптән киттем мин. 1 сентябрь килеп җитте. Андагы зур шатлык. Хәзер дәресләр башланды. Бер заманны актерлык осталыгыннан дәрес. Безнең театр училищесы Чапова урамында. Хәзер утырабыз шулай, укытучыны көтеп. Бер заманны ишектән озын гына абый кирип килә. Аның кіруі болды. Мен тұрдым да янына келіп, абый, сіз менә өткен ел мені алмадыңыз, быел мені алдылар, дейді. Ол Прозат Исәнбәт болған екен. Қара синаны. Шулай тұрып, мені яңадан башынан сыйпап, бик әйбәт болған деп, ярай утыр урныңа дейді да енді. Менә шулай тұрып, дәресләр башланды. Менә Театр тормышына. Театр тормышы башланып китте. Күңелле чор иде ул. Гаҗәеп күңелле. Шул кадәр матур укыдык без, рәхәт укыдык. Чөнки безне укыттылар шундый талантлы театрның артистлары, берсеннән берсе талантлы. Ул Асия Хайруллина сәхнә теленнән, Прозат Исәнбәт, Нәҗип Гайнуллин, Рифкат Бикчәнтәев, Шахсинам Асфандиярова. Менә күрәсезме, берсеннан берсе. Әлбәттә. Алар шәхесләр театрның тарихында калган артистлар. Менә мин шуларның кул астында тәрбияләнеп 4 ел укыдым. Менә Камал театрына эләгүегез. Менә ничекләр иттем. Икенче курсның кыш көне бу. Ширазан абый Сырымсаков бит әле Аюповларны укыта, ул чорны. Алар, мин икенче курста булсам, алар 3нче курста.
Хәзер шуннан соң Шәһәзен абый мине күреп йөргәндер инде, чөнки сынау биргәндә бит укытучылар керәләр һәрбер группаны карарга. Күрәсең, минем уйнаган отрывокларны өзекләрдән күргәннәрдер, ничек уйнаганымны, хәрәкәт иткәнемне. Шуннан бер көнне дәрескә киләм, чәчләремне тарап тора идем кызгы янында. Шәһәздан абый, акыллым ди, сиңа ди бер сүзем бар ди, кил әле ди яныма ди. Шулай янына килдем дә, әйеметем Шәһәздан абый, тыңлыйм сезне. Менә мин театрда ди, Мостай Кәримнең Айты тулган төндә спектаклен ди куям ди. Сиңа шунда бер роль бирәм. Күрәсең, менә ул шатлык, ул нәрсә, ул кыйлып та төштем, курктым да, шатланам да. Әле бит 18дә тулмаган миңа. Икенче курс. Менә ярармы әйтәм, кил театрга иртәгә, репетиция 11дә. Сиңа рольне тапшырырлар ди. Шулай итеп килдем. Шунда менә беренче тапкыр артистларны күрдем инде. Чын-чынлап, менә сезнең кебек утыралар репетицияда. Шәвкәт Биктимиров, аларны әле башта белмим инде. Ирек Бахманов, Галия Булатова, менә берсеннән берсе шундый зур артистлар. Шулай итеп, миңа башта бер кызны бирде ул. Ә ул кызны беренче составта Наиля Гараева уйнаган дип инде әле бир тапшырганнар. Мин икенче составта икән. Хәзер шундан соң ул рольне инде мин өйгә кайткач та өйрәнә башладым. Репетицияларга килә идем дәрестән соң. Репетиция вакытларында Шәһәздан абый улай шамалаган инде. Гәүдә минем буйлырак, Наиля тәбәнәк бит инде. Шуннан соң ябык кына булсам да, бәрбер бой бик туры килмәгәндер инде ул кызга. Миңа әйтә, менә Дания ди, карап торам әле, ул роль сиңа туры килмәй икән ди. Мин сиңа Шәфәкне бирәм ди. Ансы ир хатыны яуга китә, ире үлеп кала. Менә шундый драматический роль ул. Менә шулай итеп өйрәтә, мин премьерага килеп җиттем. Мине уйнаттылар премьерада. Субханалла. Менә шанасызмы? Бу әкият, бу Икенче курс. Икенче курс. Укырга барам, Шәфәкне уйнарга барам театрга. Менә шулай итеп, мин 4нче курсны укып бетергәннән соң, мине һәм Роберт Абульманбетовны, ул бик матур җегет иде, матур җырлый иде, буйыдан бар иде, икебезне театрга алдылар. Менә 16 кеше бетердек без укып. Икегез Камал театрына. Камал театрына 1966 елны мин артистка булып театрда эшли башладым. Эфирдә язмыш тапшыруы. Шуннан да, менә минем шушы тапшыру барышында әллә ничә тапкыр язмыш дип эчтән генә кабатлап куйдым. Дәнияба. Ни өчен? Чөнки язмыш ул исемеңне дә атыңда сорап тормый. Менә нәрсә тәкъдиреңә язылган, шулай язылган. Әле елата, әле күкләргә чөя, шулай бит. Менә бу күкләргә чөю бит инде ул икенче курс студентлары данлыклы татар театрына килеп кирип, төп рольләрне берсен уйнау. Әйе, бик дөрес. Иң беренче профессиональ ролегез инде актриса. Менә хәзер инде 66 елны килдем театрга. Ул вакытта инде театрның баш режиссеры Марсель Салимҗанов иде. Марсель Хакимович. Килдем, инде артистларны беләм, таныштым бит инде, хәзер уйнадым бит инде башта. Шулай итеп, миңа Нәкый Сәмбәтнең Миркәй белән Айсылу спектаклендә, пьесасында Айсылу ролен тәкъдим иттеләр. Төп роль. Әйе, төп роль. Геройны Ринат Таҗдинов һәм мин Айсылу. Әле булай булган ул. Аны мин соңыннан гына ишеттем. Марсель Хакимовичка Нәкый абый килгәндә әйткән.
Менә пьесамны бирәм, әгәр менә шушы Дания кызыкай уйнаса гына Айслуны дигән. Менә күрәсез бит. Машинан Марселя әйткән, нишләп башка артистлар да бит, артисткалар да әйбәт уйный. Юк, менә ул уйнаса гына бирәм пьесаны дигән. Мин аны бик соңыннан гына белдем инде. Миңа 20 яшь. Билгеле, Айслу яше белән минем яшь тәңгәл килгән. Минем иң яшь вакытым. Шулай итеп Айслу роле минем инде артистка буларак беренче роль булды. Соңыннан инде билгеле Марсель Хакимовичка бик рәхмәтлемен. Ул мине ел сайын, сезон сайын рольләр биреп кенә торды. Менә тәгәрмәч барган кебек рольләрнә роль булды. Эпизод булса да уйнадым, башка рольләрне, төп рольләрне дә менә шулай уйнап килдем. Артист тормышында торгынлык чоры дигән бер чор булып ала диләр. Я яше белән туры килми, ул шунда спектакльдә аңа туры килгән роль булмый. Сезнең булдымы шундый торгынлык чоры? Юк, булмады. Чөнки мин килгәндә театрның иң яшь артисткасы мин идем. Менә шулай бик җайлы гына китте минем эшем. Менә беренче иң зур рәхмәтемне әйтәсем килә Ширияздан Сарымсаковка билгеле. Әгәр дә ул мине күрсәтмәгән булса коллективка, бәлкем мине башка театр алыр иде. Мин шул роль белән күренеп, театр коллективы мине эшкә алдылар. Менә бу фотография, бу бит Айсылу, Меркеевле Айсылу спектакльнән шулай бит. Ләкин менә шулай тормыш сикәлтәле була. Минем дә тигез генә бармады. 5 ел эшләгәннән соң мин театрдан китеп тордым. Шулаймы? Шундый язмышта булды минем. Кияүгә чыктым. Минем яшем бара, мәйдан тормыш итәсем килә, ничектер бала табасым килә, ниндер менә шундый тойгылар килде миндә. Югыйсә рольләрем дә бик күп, бик мине инде әрләделәр инде. Ул Марсель Хакимович бик каты инде мине гаҗәп инде. Китмә, карас, мин сине алмыйм бүтән дип. Радиода әз генә эшләп алдым мин. Күп түгел инде. Айслуны тапканнан соң 1 яшь булгач, Марсель Хакимович һәр вакыт көн сайын радиога керә иде инде яныма. Җитте инде монда басып торырга, әйдә кайт театрга диде инде. Менә шулай итеп 1 яшь булганда Айслуга мине Марсель Хакимович, директор Рәшидә Җиһаншина мине яңадан театрга алдылар. Менә бер генә сорап бирим әле. Айсылу, кызыгызга Айсылу, шушы спектакль хөрмәтен буенча әйттем инде. Шушы хөрмәттә. Куштым Айслуга. Кемгә кияүгә чыктыгыз? Иргизтан сөйләгез әле. Минем иптәшем Риза Ишмурат, драматург, талантлы. Ул заманда инде бик талантлы драматург иде инде. Шуның улы Фәрит исемле, Фәрит Ишмуратов. Бик шая, бик матур җегет иде инде ул. Менә шулай итеп тормышыбыз гаилә кырып булмады. Мин гаилә җанлы идем, ул гаилә җаныннан ул ирекле иде. Менә шулай итеп аны тарта алмадым мин гаиләгә. Бәлкем аның табигаты шулай булгандыр. Яшьлек белән мин аңламаганмындыр. Ләкин үкенмим, Айслуым булды, һәм театрым булды, һәм мин бик бәхетлемен. Мин дөрес сайлаганмын икән һөнәремне. Миңа бик рәхәт сәхнәдә булу. Бик рәхәт тамашачыга үземнең рольләрем аша аларның күңелләренә керүем. Андый рольләр миндә күп булды. Менә берсен генә әйтәсем килә. Үлеп яратты спектаклендә Мөхлисә Буби образын эшли башладым. Аның режиссеры талантлы драматург Илгиз Зәйниев. Шулай баштарак мин ул рольне якында итмәдем. Ничектер менә бик китап сүзләре кебек тыелды миңа. Аны кем икәнен дә башта белмәдем. Шуна репетициялар була, шулай бара. Ул безнең бик зур шәхесебез икән. Милләтебезнең горурлыгы булган хатын-кыз, бердән-бер хатын-кыз. Июнь айында булды репетициялар, июльдә без
Отпускаға шықтық. Августта ішке шықтық. Отпускадан соң яңадан репетициялар башланды. Ләкин августның орталарында менің үшін бик зор фажиға болды. Мені зор қайғы күтіп тұрған. Мен бірден бір Айсұлуымны жоғалттым. Күтілмеген хал болды бұл. Бұлғар пароходы батты бет, ме? Көпмі балалар анда жоғалды. Шул қадар зор хасрет болды ол. Айсұлу шунда барған. Бір күні қайтты, июль айында. Жылап қайтты. Мәйден нәрсеге жылады. Әне де пароход батқан анда. Балалар білен де, көпмі балалар анда де. Анда құршақлар де, шешеклер, илтелер де, мен шешеклер қалдырдым анда де. Міне шундай фажиға. Шундан соң, қазір Мирныйда яшай тұрған абый вафат болып кетті. 18 августта. Қазір Айсұлу қайтты Түркиядан 14-інде. Айсұлу мәйтем, абый вафат болған, ауырып ятайды абый. Біз таксиға отырып, абыйны затырға келдік. Халық жиылған, Айсұлу іштен сұрап кетті. Бик яратқаннар еді аны ішті. Бик өткен еді. Шулай тіріп, абыйны затырға келдік. Айсұлу мәйтем, мен зиратқа кетем, мен де ішке кетем қазірде. Шулай тіріп, мен абыйны затып қайттым. Жерләдік абыйны. Үйге қайттым. Ұнықта еді, кешін еді. Айсұлу қайты сағат 10-нар тиресінде ішінен. Қайты да тезгіне киімдерін алмаштырып, бәйтем, қая барасың қызым? Сағат шул 10-нар тиресі болғандыр енді. Менімдей суббота, воскресенье де, ял күнлерімдей. Қызлар білән ұшырашып отырабыз де. Ярар дедім менде. Шудан соң, көңіліме бірненде міне шундай көңілсіз әйбір болмады. Нешләптір. Абыйнығына заттық бет әлі міне жұмға күні. Қазір субботының ертеңгі күні 8-ші арты меңа звонок ерте үйге. Ашып жіберсем көрші абай. Айтам, Тахир, нәрсе болды? Меңа қарап тұра. Да не апады. Айтам, нәрсе болды сан, Тахир. Ну, Айсұлу жоқ бетті. Ей Аллам. Как? Нешік мейтем жоқ. Әлігіне шығып кетті бейді. Yol hareketine ұшырағаннар мотоциклға отырған болған. Бек қорқа еді ол өзі мотоциклға отырудан. Көресім, міне көрешек болғандыр енді. Білесің ме, менің аяқ астында жер жеміріліп түшкен кебек болды. Мен не ішлерге де білмедім енді. Айнұр мәйтем, әнейің жоқ, ол ұйқылы аңа нешік әйтірге. Екі бізде хоштан тайдық енді. Шынан
Ул балага ничә яшь идез? 17. Менә шулай икебез дә бер-беребезгә карашып калдык без. Театрдан килделәр. Айслуны алып кайттылар моргтан. Нинди көчләр булгандыр инде. Үземне кулга алып, абый хәсрәте китте. Абый авырды инде. Абый, менә аралары бер көн. Менә шундый хәсрәт булды. Абый артыннан Айслу китте. Менә белмим, мин нинди Ходай Тәгалә миңа сабырлыклар, көчләр биргәндер. Без онык белән икәү калдык иде. Рульдә кем булган соң? Рульдә кем булган? Танышлары үзе булган, үзе булмаган. Алар утырганнар инде бер әллә ул танышы булганмы ул җегет, әллә аның шулай үгетләгәнме? Анда кызлар әйттеләр инде. Аңа ди, ул ди Айслу дип утырасы килде аның ди. Үзе курыкты ул мотоциклдан. Айнурга онык инде минем. Улына ул скутер диләрме әле, шундыйны алганнар иде, әтисе алган иде инде. Бик курыкты ул аңа шул скутерга утыргач, баланы утырма инде Айнур, утырма инде, ул бит бик куркыныч әйбер дип әйтә иде. Менә язмыш үзе дигән. Үзе утырган, менә нишләтәсең, менә монда әйтеп кенә булмый инде, Зәмирә. Шулай язылган булгандыр инде. Менә шулай иттереп мен Айслуны югалттым. Менә быел Айслуга 50 яшь тулган булыр иде. Нинди матур вакыты. Ул бит 7 еллап Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендә малайны уйнады. Марсель Хакимович аны шул кадәр яратты. Айслу, әйдә, театр училищесына кер, мин сине 2нче курска алам. Театрга алам мин сине. Анарда ниндидер артистлык шаткылары булган күрәсең. Бик талантлы булган инде. Инде. Онык сезнең кулда калдымы? Әйе, Зәмирә, минем кулда калды. Бергә яши башладык шулай. Ул колледжны бетерде. Аннан соң инде заочный институтка керде. Аны да Аллага шөкер укып бетерде. Булай тәртипле. Менә шулай итеп әлдә бергә яшибез. Менә бу открыткага игътибар иттем. Монда шундый бик матур итеп сезнең турда язган. Айслу соңгы открыткасы минем 23 августта. Туган көнегез. Туган көнем иде. Ул моны миңа тапшыра алмады. Холодильник өстенә куеп калдырган. Шул төндеме, менә кайчан кайтты ул, открытканы үзе бирә алмады миңа. Анда сәгать тә бар иде. Кул сәгате. Ә сәгать бүләк итәргә ярамый икән. Аерылышу билгесе. Ул аерышу билгесе. Аны кем белгән дә, кем уйлаган. Менә шулай иттереп мин Айслуымны югалттым. Шул кадәр матур яши идек без, Зәмирә. Ләкин бик җылак иде. Менә кеше язмышы белән шул кадәр тирән керә иде ул кешенең эшенә. Жәлли белә иде, ярдәмчел иде ул. Аны иптәш кызлары шул кадәр Айслуны яраталар инде. Айслушка, Айслушка дип кенә торалар иде. Менә шулай иттереп Айслусыз тормыш башланды. 11 ел яшибез. Шана да алмыйм Айслуның юклыгына әле дә. Әле дә шанып булмый. Гел менә янымда кебек. Кытышкыч, Аллаһ Тәгалә сезгә сабырлыклар бирсен. Шундый миңа язмыш язган. Ходай Тәгалә бала чактан алып, әнине югалттым, абыйны югалттым. Менә шулай итеп, аннары әти вафат булды. Айслу юк. Менә ярый әле әйтәм, театрым бар. Театрда ничектер юанасың, коллектив әйбәт. Ынтыласың, рольләр уйныйсың, ничектер тамашачылар белән аралашасың. Менә шул мине тотадыр.
тормышта ниндидер ям биреп тора, яшәргә дәрт өстәп тора. Мин бик рәхмәтлемен театрга. Әле тагын күп еллар уйнарга язсын сезгә. Амин, инде шулай булсын, инде шулай булсын. Уңышлар телибез. Инде киләчәктә дә Аллаһ Тәгалә шушы күп хәсрәтләр күргән йөрәгегезгә саулык бирсен. Амин. Исән сау булып, әле оныгызның туйларын, Алла бирсә, Алла оныкчыкларын күргән насыйп итсен. Әлдәм әйтәм, театр бар әле. Туганнарым әйбәт, Аллага шөкер. Ничектер менә без бик тату яшибез барыбыз да. Ходай Тәгалә бер яктан мине Шулай. кайгы хәсрәтләрне күп күргәч, икенче яктан мине театр саклап килә. Әйе, шулай. Инде тапшырыбызның ахырында тамашачыларга нәрсә әйтергез? Дөньяларыбыз тыныч булсын иде. Менә хәзерге вакытта, Зәмирә, бик авыр вакыт. Шулай. Илебезнең бик авыр вакыты. Я Рабби, Ходаем, үлемнәр булмасын, тынычлык булсын иде. Һәрбер гаилә бәхетле яшәсеннәр иде. Бөтен менә йөрәгем белән әйтәм, балалары исән сау булсыннар. Ата-аналары балаларының рәхәтләрен күреп яшәсеннәр иде. Менә торган йортларының, торган малларының рәхәтен күреп яшәсеннәр. Менә кайгы хәсрәтләр килмәсен. Илебез тыныч булсын иде. Я Рабби, Ходаем, менә мин шундый теләктә калам, Зәмирә. Амин. Сезгә кушылып, тамашачыларыбыз да амин дип утыралардыр. Иншалла шулай булсын. Амин. Рәхмәт сезгә, Дания апа. Рәхмәт. Рәхмәт күңелегездәге серләрегез белән, шушы ул язмыш бит инде ул. Шушы сыкрап торган ярагызга бәлкем кагылган булсам, гаепләмәгез зинһар өчен. Юк, инде язмыш. Нишләтәсең? Рәхмәт сезгә, исәнлектә, саулыкта, әле тагын очрашулар насыйп булсын. Иншалла сезгә сәхнәгә карап, сокланып алкышларга насыйп булсын безгә. Шулайгыз өчен рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Амин, рәхмәт. Сезгә дә мөхтәрәм тамашачыларыбыз, рәхмәт бу кичне безнең белән булганыгыз өчен. Иншалла тагын бер атнадан күрешербез. Исәнлек, сау булыйк.